Сәлеметсез, эфирде оңалықлар вақты, студияда Алина Хасеншина. Аквабайк классында су мотор спорты бойынша Россия кубогының 2-ші этабы тәмамланды. Яратуны һәм назны сизәләр, Ақтөбе бистәсенең ат спорты мәктәбендә атларда көрәш буенча республика чемпионаты узды. Җәй Каракүз этномодерн фестивале дәвам итә. Әлмәттә, Җәй Каракүз этномодерн фестивале дәвам итә. Татнефть хәйрия фонды тарафыннан үткәрелүче фестивальнең 2-нче атнасы калабыз халкы һәм кунаклары өчен ни әзерләгәнен без дә күреп кайттык. Узган елларда калабызда илебезнең урам театрлары артистлары чыгыш ясаса, бу елларда Җәй Каракүз этномодерн фестивале кысаларында Әлмәт халкы һәм кунаклары заманча хореография белән танышты һәм джаз-концерт тыңлый алды. Воздух ул биючеләргә ярдәм итү һәм аларны үстерү платформасы элемтәләрен ныгыту өчен иҗади мәйданчык. 2-нче заманча хореография фестивале Әлмәткә якты онытылмаслык бәйрәм бүләк итте. Татнефть компаниясе ярдәме белән нефть шәһәрендә яшәүчеләр һәм кунаклар искиткеч сәнгать белән ләззәтләнә, заманча биюнең нәрсә икәнен күрә һәм аңлый алды. Моның өчен бары тик җомгадан якшәмбегә кадәр Каракүз скверына гына килергә кирәк иде. Фестиваль вообще нас состоит из двух частей, это образовать. Һава фестивале 2 өлештән тора. Белем бирү өлешеннән һәм чыгышлардан. Белем бирү өлешендә илебезнең атказанган сәнгать эшлекләре, ТНТ каналында танцы шоуның җиңүчеләре мастер-класслар бирергә килә. Известного проекта шоу «Танцы» на ТНТ, конечно же. 2-нче Воздух заманча хореография фестиваленең тамашачысы алдында үзебезнең заманча хореография сәнгатенең иң яхшы үрнәкләре тәкъдим ителде. Берәүләр күргәннәреннән канәгать калды, икенчеләре мәгънәсен аңларга тырышты. Очень нравится, положительно, очень воодушевляет. Бик ошый, нык рухландыра. Кызым биергә бик ярата, менә беренче рәттә карый. Бик ошый фестивальдә гомумән бөтен шәһәрдә. Без Башкортстаннан килгән кунаклар. Безгә бәхет елмайды, минемчә, мондай фестивальгә эләгү бик шәп. Мне кажется, что мы попали на такой фестиваль. Было очень прям захватывающе. Бик мавыктыргыч булды. Шуңа күрә Әлмәттә мондай шәп активлыклар узуына бик шатбыз. Халык мәдәни яктан үсә, бик шәп чаралар. Шуңа күрә бик ошый. Уннан 10 балл куяр идем. Рәхмәт. Так сказать, поэтому очень нравится. 10 из 10. Һава фестивале республиканың нефть башкаласындагы мәдәни тормыш палитрасын кызыклы, бай программа һәм катнашучыларның йолдызлы составы белән баетты. Мәсәлән, Валерия Повышева фестивальнең масштабы һәм тамашачыларның кызыксынуы турында билгеләп үтте. Казаннан килгән камера балеты вәкилләре Даниядә урамда уза торган фестивальләрдә һәм перформансларда бии торган спектакльләрне Әлмәттә күрсәттеләр. Наш дуэт, в принципе, название говорит само за себя, что это переживание мужских и женских отношений. И второй... Безнең дуэт нигездә ир-ат һәм хатын-кызлар арасындагы мөнәсәбәтләрнең кишерүе. 2-нче номерда ошулы бию. Бу ике спектакльдә Дания хореографы Лотте Сай куйган иде. Ул безгә килде, үзләрендә Дания балетын куйды. Аннары безгә менә шушы ике спектакльне бүләк итте. Датский балет. И потом приехала и как бы подарила нам вот эти два спектакля. Фестиваль кысаларындагы кызыклы чаралар август азагына кадәр һәр атна җомгадан якшәмбегә кадәр шәһәрнең төрле мәйданчыкларында узачак. Әлмәттә аквабайк классында су мотор спорты буенча Россия кубогының 2-нче этабы тәмамланды. Шәһәр күлендә фристайл һәм су өстендә очу буенча ярышлар узды. Ә шәһәр сусаклагычында шәһәр халкы һәм кунаклары бу җыра буенча узышларны күрде. Суда булган барлык ярышларны безнең төшерү төркеме күзәтте. Әлмәт гадәттәгечә 2003 елдан башлап үзендә зур су мотор ярышларын кабул итә. Чөнки ул узышчыларны әзерләү буенча төп үзәкләрнең берсе. Шәһәрдә күп еллар дәвамында аквабайк буенча балалар спорт мәктәбе уңышлы эшләп килә. Анда тәрбияләнүчеләр төрле Россия һәм халыкара ярышларда җиңүчеләр һәм чемпионнар булып торалар. Дәресләр Россия спортчы елма командасының баш тренеры Вячеслав Колотовкин җитәкчелегендә үткәрелә. Әлмәттә узучы бу ярышлар илебезнең узышчылары өчен мөһим булган стартлар. 70-кә якын спортчы үз дисциплиналарында иң яхшыларны билгели. Алар барлык этаплар нәтиҗәләре буенча билгеләнә. В 3 дисциплинах они заявлены: аквабайк, гидрофлайт, фристайл. Аквабайк, гидрофлай, фристайл дисциплиналарында катнашалар. Хәзер бу җыра ярышлары тәмамланды. Катнашучыларның географиясе киң. Красноярск крае да илебезнең башка төбәкләре дә бар. Красноярского края, севера и кончая там южными, западными регионами. Это единственное. Бу бөтенесе белән бер вакытта очрашып була торган бердән-бер урын. Монда ярышлар диңгездә дә, елгада да, күлдә дә үткәрелә ала. Бары тирәнлек кенә булсын. Лишь бы глубина была. Җанатарлар арасында Елена Кряжева да бар. Кунак сүзләренчә ярышлар шәп оештырылган. Тәэсирләре бары тик уңай гына, оештыручыларның тәҗрибәсе сизелә. Елена әни дә, тренер да. Шуңа күрә үз командаларының спортчылары өчен генә түгел, кызы өчен дә җан ата. Моя дочь как раз вот выступает сейчас
на этих кольцевых гонках. Кызым Анастасия Кряжева хәзер буҗра узышларында чыгыш ясый. 2нче ел шөгыльләнә. Гаилә буларак һәр чак янәшәсендә без аның үсешендә катнашам, ярдәм итәргә тырышам. Развитие, продвижение, везде стараюсь ее поддерживать. Су мотор спорты буенча Россия кубогының буҗра узышларында Пермь краеннан Екатерина Полякина иң яхшысы булды. Ярышларның көмеш призеры Мәскәүле Анастасия Кряжева. Получается мой 5-й сезон в этом спорте. У меня кандидат мастера спорта. Бу минем 5нче сезон. Мин спорт мастеры кандидаты. Әлеге сезонда ниһаять мастер булырмын дип өметләнәм. Әлбәттә, шатлык, канәгатьләнү, соклану хисе миңа узыш бик ошады. Бик яхшы су, акватория шәп, заманча яхшы шәһәр, кыскасы барысы да яхшы. Хорошая вода, хороший город, который нас встретил. В общем, все круто, акватория классная. 2 года я гоняюсь на аквабайке, это, так сказать, второй... 2 ел мин аквабайкта узышам. Бу 2нче нәкъ менә тулы сезон. Узган август аенда гына күнегүләргә керештем. Шуңа күрә хәзер ярышларга, тренировка процессына тулысынча кушылам. Һәм бу әйтеп бетермәслек хис, кичерешләр, бу адреналин, бу энергия, бу яңа максатлар, тормыш буенча яңа омтылышлар. Шуңа күрә мине алга барырга һәм эшләргә илһамландыра. Меня это вдохновляет двигаться вперед и действовать. Мактаулы 3нче урында Әлмәт спортчысы Диләрә Мәсәутова. Аңа 24 яшь. 11 ел Вячеслав Колотовкинда шөгыльләнә. Аквабайк буенча беренче өлкәннәр разряды бар. Быел Диләрә спорт мастеры кандидатын алырга планлаштыра. Ну, это чисто спонтанно получилось случайно, потому что в первом заезде я плохо стартанула. Беренче заездда начар старт алдым, начар үттем, 5нче килдем кебек. Әлмәт спортчыларын белергә тиешләр дип карар иттем. Бу бик шәп. Бездә аквабайк һәм Россия кубогы күптән узмаган иде. Это очень круто. У нас же, получается, аквабайка Кубка России очень давно не было. Яратуны һәм назны сизәләр. Аларга 1 елмаеп карау да җитә. Атка булган ярату хисен сүзләр белән генә аңлатып бирергә мөмкин түгел. Ақтөбе бистәсенең ат спорты мәктәбендә атларда көрәш буенча республика чемпионаты узды. Республиканың көньяк-көнчыгыш районнарында ат спорты һәм ат үрчетүне үстерү программасы кысаларында үткән тантаналы чарада Азнакай муниципаль районы башлыгы Марсель Шайдуллин, Татнефть компаниясының социаль үсеш буенча генераль директор урынбасары Рөстәм Мөхәммәдиев, Бөтен Россия көрәш федерациясының вице-президенты Равил Ногманов та катнашты. Ярышларны тантаналы ачу чарасы хакында Эльмира Шәрифуллина сөйли. Атлар матур җан ияләре генә түгел, акыллы да әле алар. Электән үк атлар кешеләрнең иң якын дусты, ныклы таянычы булган. Татар токымлы атлар катнашындагы спортның мондый төрен әле күпләр беренче тапкыр күрәдер. Татар токымлы атлар катнашындагы мондый үзенчәлекле ярыш районда әле беренче тапкыр үткәрелә. Анда барысы 51 җайда катнаша. Ат өстендә көрәш, ягъни аударыш, спортның милли төрен популярлаштыру һәм пропагандалау максатыннан оештырыла. Халык арасында ул үзебезнең һәр аударыш дип санала, Сабантуйда шулай ул борынгыдан ук шул именно аударыш дип тә барган. Татарстан Республикасы чемпионатына Кукмара, Алабуга, Әлмәт, Бөгелмә, Азнакай, Лениногорский, Саба, Түбән Камадан көрәшчеләр җыелды. Татарлар өчен бик файдалыдыр дип уйлыйм, чөнки татар бит гомер буе атта булган өстендә, тем более көрәштә татарныкы. Шуның өчен миңа бик шады, менә беренче курыкны җиңеп чыктым, икенче курыкка үттем. Катнашта килдек инде, малай белән, дус белән. Ну, безгә шады, ана тагын катнашабыз. Халык телендә аударыш дип аталган ярышларда катнашучыларны район башлыгы Марсель Шайдуллин сәламләп алда җиңүләр теләде. Барыбызга да уңышлар телибез. Бик зур рәхмәт җитәкчеләребезгә. Шушы ярышны бездә районыбызда үткәргәннәр өчен рәхмәт. Ақтөбе бистәсенең спорт комплексын үстерүгә Татнефть компаниясе зур игътибар бирә. Монда барысы да заманча, мөмкинлекләр зур. Дүрт аяклы дустың белән идарә итү осталыгы, милли көрәш кагыйдәләрен дөрес итеп куллану ярышларда буларның барысы да исәпкә алына. Шунысы мөһим, атка сугарга һәм тибәргә ярамый. Мондый бәйге республикада әле икенче тапкыр гына үткәрелә. Бу спорт сөючеләрнең чын бәйрәме. Я в восторге. Я вообще первый раз такое вижу. И это в октябре проходит. Для меня очень шикарно. Мондый көрәштә әле без беренче мәртәбә күргәнебез юк я. Шушы көрәшчеләргә дәп биреп утырабыз. Рәхмәт бик зур оештыручыларга. Ярыш нәтиҗәләренә килгәндә 60 килограмм авырлыкта беренче урынны Бөгелмә шәһәреннән Алмаз Камалетдинов яулады. 70 килограммда Илдар Хамадиев Лениногорскидан, 80 килограммда Илнур Губайдуллин Кукмарадан, 90 килограммда Әлмәт егете Рәмис Фәсхетдинов, 100 килограммда Рунар Нуриев Азнакайдан, 110 килограммда шулай ук Азнакай егете Тахир Сагыддинов, 120 килограммда Алексей Мулиндеев Лениногорскидан. Беренче тапкыр катнашуга карамастан, уңышлы мәйбәт, Татарстан чемпионы булдык. Аллаһка шөкер.
келәчәктә дә шушы бу төр спорт белән дә, үзебезнең милли көрәш белән дә шөгыльләнергә инде. 100 килограммда мин. Я менә бүген беренче урынны алдым. Командалар арасында беренче урында Лениногорский, икенче урында Азнакай, өченче урында Әлмәт. Җиңүчеләргә кубоклар, диплом, медальләр һәм акчалата премия тапшырылды. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбаров, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Үткән елларда Әлмәт шәһәребезгә мини-футбол буенча республика күләм турнирда катнашу өчен мөселман спортчылары җыелды. Ярышларны безнең хезмәттәшебез дә күзәтте. Сүз Инҗе Хәсәншинага. Әлмәт шәһәренең Ризаэддин Фәхретдин исемендәге үзәк мәчете кубогына ачык республика күләм мини-футбол буенча турнир шәһәребездә икенче мәртәбә үткәрелә. Быел ярышларда 8 команда катнашты. Командалар Зәйт, Түбән Кама, Орча, Байлар Сабасы, Кама Аланы, Баулы шәһәреннән һәм 2 команда Әлмәттән. Турнир ачылышында Әлмәт районы имам мөхтәсибе Исмаил хәзрәт Сыңгатуллин спортчыларга әлеге чарада катнашу өчен рәхмәтләрен җиткерде. Матур, гадел уен күрсәтүне теләде. Футболның максаты әлбәттә җиңүчене билгеләү түгел, ә безнең төп максатыбыз шушы яшьләрнең ничектер араларын яхшырту дип әйтик инде, араларын ныгыту дип әйтик. Ислам динендә беләбез, ислам динендә спортка аеруча урыны бар. Шуның өчен әлхәмдүлиллә безнең яшьләребез бүгенге көндә шушы спорт белән шөгыльләнәләр, тырышалар, үзләренең көчләрен күрсәтәләр. Эссе һава торышына карамастан футбол кырында командалар җиңү өчен көрәштеләр. Чөнки аларның күбесе әлеге ярышка берничә ай алдан әзерләнә башлаган. Без инде менә команданың шулай төпләп барлыкка килгәненә әйтик 6 ел. Шушы турнирда, менә шушы Әлмәттә узачак турнирда без икенче ел катнашабыз. Теге елны килгән идек. Шул елны катнашып 4нче урын алдык. Менә бу ел инде тагын көчебезне сынап, тагын югарырак урыннар алырга дип өметләнеп килдек. Аллаһы буйырса. Нәтиҗәдә турнирда Әлмәт шәһәренең беренче командасы җиңү яулады. Икенче урында Түбән Кама командасы, өченче урында Байлар Сабасы командасы һәм 4нче урынны Әлмәтнең икенче командасы яулады. Җиңүчеләр һәм призерлар медальләргә, дипломнарга, кубокларга һәм акчалата бүләкләргә ия булдылар. Инҗи Хәсәншина, Алия Байрамалова, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. 23 июль көнне 11 сәгать 5 минутта Яңа Елан авылының үзәк урамы буенча 30-нчы йорт каршында юл транспорт хәрәкәте теркәлгән. Daewoo Nexia автомобиль йөртүче кузгалып киткәнче маневрның куркынычсызлыгына инанмый, руль идарәсен югалта, каршы юнәлештә кюветка төшә. Нәтиҗәдә автомобиль пассажиры медсанчасының кабул итү бүлмәсенә китерелгән. Бу безнең сезгә җиткерәсе соңгы яңалыгыбыз иде. Юлларда исән-имин булыгыз.